Selam sizge dostkaylar. TMTV kanalında "İң яшьләрчә тапшыру" яшьлек тавышы үз эшен башлап җибәрә. Stüdyoda Aygül Ziyangirova. Һәм Илмир Зиянгиров. Түземсізлік білән Башлыйбыз. Шиит парадыбызның бір катнашучысы белән саубуллашыр вакыт җиткәнен искә төшерәм дә, моңсу булып китә. Моңсуланма матурым. Без әле аны зәңгәр экраннардан күрәчәкбез. Ильвина Галимова. Без сиңа уңышлар телибез һәм тагын бер кат җырыңны тыңлап узабыз. Шәп яңалыкларыбыз да бар. Хуш киләсең премьера. Кемне каршы алабыз инде бүген? Менә әйдә, бергәләп карап үтик әле.
Хөрмәтле дуслар, 19 февральдә Сәйдәш мәдәният йортында 3-нче балалы солянка премиясын тапшыру тантанасы узачак. Аны ТМТV Татар музыкаль телеканалы оештыра. Сезне барыгызны да әлеге тамашага чакырабыз. Яшь чикләве юк. Жыр башлаулары қиын, жырлагыз, дуслар, жырлагыз, көңілі өтсін ойын. Басқышны сырлатқаншы, өзім шығып жырлайым әлі кішіні жырлатқаншы. Иділләр, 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 күлләр, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләр. Иділләр, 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 күлләр, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләр. Син мені иділләр, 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 күлләр, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләр. Иділләр, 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 күлләр, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләр. Алдагы позицияда кем икәнлеген беләсеңме? Әлбәттә, Фина Абдуллина. Алайса тагын бер сорау бирим инде. Нинди җыр? Беләсеңме, Саматырым? Матурым, мин монда һәрбер җырны да беләм. Нинди викторина оештырасың син? Синең белән уйнап булмый икән инде. Белмәгән әйберең юк. Әйдә без Фина Абдуллинаның җырын карап һәм тыңлап үтик әле. Китем сызланып,
Безгә күрешергә кирәк. Синсіз мен тынсыз, синсіз ирексіз, синсіз бәхетсіз, синсіз хыялсыз. Синсіз мен тынсыз, синсіз ирексіз, синсіз бәхетсіз, синсіз хыялсыз. Безнең клиплар берничә төргә бүленә. Кайдадыр табигатьне күрсәтәләр, кемдер үзен матур итеп төшерә. Кайберәүләр яшьләрчә контент күрсәтә. Шулай бит? Әйе, шундыйларның берсе Илнур Муллагалиев. Клибын бергәләп күзәтеп алыйк әле. Ну, слушай, посмотрите, классная фотография. Да, мне нравится. Отлично? Отлично. Все, спасибо. Давай, на связи, увидимся. Күңелем түрендә Көндә сине эзлим Утлар мәңге сүнмәс Төшләремдә битсең Карлар эреп калсын һәр язлар Булсын янымда Йөрәгеңне алдама Кулың бит кулымда Булсын янымда Язында карында Йөрәгеңне алдама, кулың бит кулымда. Сирәле карашларың Гашык булдым иркәм Төрле юллар үттем Бәхет таптым синдә Карлар эреп калсын һәр язлар Булсын янымда Йөрәгеңне алдама Кулың бит кулымда Булсын янымда Язында карында Йөрәгеңне алдама Кулың бит кулымда Булсын янымда Язында карында Йөрәгеңне алдама, кулың бит кулымда Булсын янымда, язында карында Йөрәгеңне алдама, кулың бит кулымда Yıllar öter ağır Günler kum saati Artta kalır sağış Alday şey kişleri Karlar erip kalsın her
yazlar bulsun yanında. Yüreğini aldama, kolun bit kolunda. Bulsun yanında, yazında karında. Yüreğini aldama, kolun bit kolunda. Bizning gaziz tuğan yakның kızlarıyla kızları, eytirsinle irtelerin balkıytan yıldızları. Ay ay ay, hislenip de gittin indi matırım. Jirge düşelisin. Hislenmişe bit, şunday matur klip düşürgenleri olar. Kimler? Son kızlar indi. Kızlar türküme sizning ekranlarda. Rabbim minne bəxət bulak etti. Seni uçurattım yıllarda. Yüreğimde sende, canımı sende. Yazmışımda senin kullarında. Qara tuya olmayım yüzlerine. Gözlerinden senin ondana. Yazmışım pek senin kuldağına. Yazmışım pek senin kuldağına. Yüreğini alıp taşlama. Qara tuya olmayım yüzlerine. Gözlerinden senin ondana. Yazmışım pek senin kuldağına. Yazmışım pek senin kuldağına. Yüreğini alıp taşlama. Benim üçün yıldız yaktı kıyaş güleş yüzlerin. Yazlı жылы жildey irgeliler nazlap kına deşken sözlerin. Qara tuya olmayım yüzlerine. Gözlerinden senin ondana. Yazmışım pek senin kuldağına. Yazmışım pek senin kuldağına. Yüreğini alıp taşlama. Benim üçün günah tuğansыңdır, қаршы алғансыңdır yolumda. Senden başka birini işley almayım. Yazmışım bit senin kolunda. Qara tuya olmayım yüzlerine. Gözlerinden senin ondana. Yazmışım pek senin kuldağına. Yazmışım pek senin kuldağına. Yüreğini alıp taşlama. Qara tuya olmayım yüzlerine. Gözlerinden senin ondana. Yazmışım pek senin kuldağına. Yazmışım pek senin kuldağına. Yüreğini alıp taşlama. Yazmışım pek senin kuldağına. Yazmışım pek senin kuldağına. Yüreğini alıp taşlama. Çiratта ромашкалар. Kimler turunda söyleysin indi tağın matırım. Bizni daimi qarab barışçılar bile. Рамил, Рамилә, Хайретдиновларны шулай ибертеләр икән бит. Эй, шул, ромашкалар, сөз сезгә. Присин, присин, лие,
dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin girek Tiksin tiksin diye dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin girek Almalaşlar bürülende Jullu yazlar jitkende Almaların üzerişin Gözüne girek tüterge Tiksin tiksin diye dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin girek Tiksin tiksin diye dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin girek Aşağılarda matürünler Üsse yemle şeylerine Şevşekleri atsın için Sular girek siberge Tiksin tiksin diye dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin girek Tiksin tiksin diye dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin girek Sandılaşlar irten sayrı Kunup dalga tirekte Kış günelin anlar için Mınlar girek yürekte Tiksin tiksin diye dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin girek Tiksin tiksin diye dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin girek Дуслар, сіз ТМТV каналында эфирда Яшьлек тавышы хит парады. Студияда без Айгөл һәм Илмир Зиянгировлар яңа гына килеп кушылганнарга кайнар сәлам. Алдағы баскычта кем анда матурым? Бик матур җыры белән Римма Софиуллина. Бергәләп карап китик. Yazmış безне очраштырды жаным, кавыштырды яшьлек язында. Бу чырым бит безнең ихласы, кайнар мәхәббәтем хакында. Бу чырым бит безнең ихласы, кайнар мәхәббәтем хакында. Рәхмәтлемен булган язмышыма, бар канатым ярым янымда. Газиз балаларым, өметләрем, нәрсә телемин тагында. Рәхмәтлемен булган язмышыма, бар канатым ярым янымда. Газиз балаларым, өметләрем, нәрсә телемин тагында. Senin belən Bəxtimni sində tapdım min Senin nasdan naslı güller köbək Börələnib şəşkə atdım min Senin nasdan naslı güller köbək Börələnib şəşkə atdım min Rəxmətlimin bolğan yazmışıma Bar qanatım yarım yanımda
Aziz balalarım, ümitlerim, нәрсе тілем инде тағында. Рәхмәтлемен болған язмышыма, бар қанатым ярым янымда. Aziz balalarım, ümitlerim, нәрсе тілем инде тағында. Шешке болып өтті сүйуіміз, бал жеміштер шудың белгісі. Беркет кебек қолымға шешкеде қызым, балаларым көгел кезгесі. Беркет кебек қолымға шешкеде қызым, балаларым көгел кезгесі. Рәхмәтлемен болған язмышыма, бар қанатым ярым янымда. Aziz balalarım, ümitlerim, нәрсе тілем инде тағында. Рәхмәтлемен болған язмышыма, бар қанатым ярым янымда. Aziz balalarım, ümitlerim, ейсен сау болайық біз бірге. Aziz balalarım, ümitlerim, ейсен сау болайық өмірге. Матурым, менә алдағы жыршының кім икәнлеген біліп қара әлісің хәзер. Так, ну, әйдәле. Ул үзенең моңлы ашык тавышы белән бөтенесен үзенә гашык итә. Ул җырлаганда көннәр аяза, ул Булды, матурым, аңладым мин. Регина Рашитова. нәгүзе игътибар экраннарга. Сүйүк хислерine бирелеп, үз-үзеңне алдама. Тәкъдирең күптән язылган, бош сүзләргә алданма. Үткән киткән көннәреңне сагынып елап утырма. Авыр булса булсын әйдә, артка борылып карама. Үткән киткән көннәреңне сагынып елап утырма. Авыр булса булсын әйдә, артка борылып карама. Кире кайтмас яшьлек хисләре, йөрәгеңне алдама. Юлларыбыз очрашыр дип, хыялларга алданма. Үткән киткән көннәреңне сагынып елап утырма. Авыр булса булсын әйдә, артка борылып карама.
Дусларым, туганнарым, яшьлек тавышының чираттагы баскычына да килеп җиттек. Анда Онда Эльвира Юсупова. бик күпләр яратып карый торган клипны карап һәм тыңлап узыйк әле. Игътибарларны экраннарга юнәлтик. Тормыш юлы буйлап атлап барам, алга карыйм, артка күз салам. Яшьлек уза дип уфтанмыймла, гомер уза дип уйланам. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Бер Алламнан сорыйм бәхетләрне, саулыклардан зинһар аерма. Бирә күрмә кайгы хәсрәтләрне, яманнардан бер үк син сакла. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Унга карыйм, уңай эшләрем бар, сулга карыйм, борчу мәшәкать. Язмышыма язган гомерләрне, булса иде бәхетле яшәп. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Юл күрсәтче дөрес яшәргә. Абсолют хитны билгеләр вакыт җитте. Тик аңа хәтле барлык катнашучыларны искә төшереп алыйк әле. Салам алейкум. Алейкум салам. Алейкум алейкум салам. Алейкум алейкум салам. Салам салам. İdillər, idillər, idillər gülləri. Sizdə bulsa şeşkələri, bizdə anın gülləri. İdillər, idillər, idillər gülləri. Sizdə bulsa şeşkələri, bizdə anın gülləri. Sensiz min tımsız, sensiz iriksiz, sensiz bəxtsiz, sensiz xıyalsız. Seni yanımda, yazında, qarında, yüreğinde aldama.
Күзләреңдән синең монтана, язмышым бик синең кулда гына, язмышым бик синең кулда гына, йөрәгеңне алып ташлама. Рәхмәтлемен булган язмышыма, бар канатым ярым янымда. Гасис балаларым, өметләрем, нәрсә телим инде тагында. Үткән киткән көннәреңне сагынып елап утырма. Авыр булса булсын әйдә, артка борылып карама. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Ömürlərini бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Кадерле дуслар, бик тиздән Ягъни 9 февраль көнне филармониядә татарча солянка концерты булачак. әлеге шәп тамашага сезне дә чакырып калабыз. Әлегә көткән арада Фәйрүзә Захидуллинаның клибын карабыз.
Әле яңа елны каршы гына алган идек, инде беренче айы ахырына якынлаша. Нәкъ шулай. Безнең тапшыруыбызны да йомгакларга вакыт. Безнең белән булганыгыз өчен сезгә зур рәхмәт әйтеп, сезнең белән саубуллашабыз. Ул Илмир Зиянгиров. Ә ул Айгөл Зиянгирова. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар.